сәгатьтә хөрмәтле минем туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачылары. Эфирда янәдән мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хайруллина. Бүген безнең каналыбызның язмышында, тормышында зур вакыйга дуслар. Изге сәгатьтә хәерле ниятә без бүген башкалабызда үзебезнең юбилей сезонын башлап җибәрәбез. Әйе, дусларым, ялгыш ишетмәдегез. Түгел 15 ел дәврендә туган тел телеканалы сезгә берсеннән берсе көчле чагу проектларын, концертларын һәр даим бүләк итә. Һәм инде бүген без Яшьләр сараеның сәхнәләрендә шулай ук инде матур итеп сезон ачылышына багышланган концертыбызны башлап җибәрәбез, дуслар. Иң текә артистлар, иң мега супер хитлар һәм инде сезгә безнең тапшырудагы сәхнә арты кызыклары һәм матур мизгелләр барсы да булачак. Шуңа күрә рәхәт, матур ял сәгатьләре телим сезгә. Һәр вакыттагыча инде сәхнәләрдә концерт башланыр алдыннан безнең җырчыларыбыз үзләренең чыгышларына әзерләнәләр, җырларын кабатлыйлар. Әйе, дуслар, репетициялар шаулап гөрләп инде дәвам итә. Мин инде репетиция мизгелләрендә дә шулай ук сезгә матур кадрларны күрсәтергә һәр вакыт әзермен. Һәм инде безнең Розилә апа Сафина үзенең чыгышына шулай ук әзерләнә. Әйе, Габделфат абый Сафина хәләл җифете Розилә Сафина да бүген безнең концертыбызга үзенең матур чыгышын бүләк итәчәк. Без инде көтеп калабыз. Әлегә инде репетициялар devam ite. Sizni үзебезнең туган тел телеканалының концертларында күрергә шундый шиксез шатбыз, Азат. Икегез килдегез бит инде парлашып. Ишәү килдек. Ишәү! Менә бит хәзер алар ишәүләп йөриләр. Субханалла. Бәләкәш кайда? Бәләкәш әнисе белән? Монда гримеркаларда. Әйе. Аны күрсәтәбезне тамашачыларга мөмкинме? Сән әнисенә сорагыз. Әнисе белән. Гомумән сезнең гаиләдә карарларны кем күбрәк кабул итә? Кем баш, кем муен дип сорау инде урынсыз булыр, бик баналь булыр. Менә кем чынлап та күбрәк сезнең гаиләдәге инде тәртипләрне, кагыйдәләрне булдыра, оештыра һәм инде мөһим карарларны кем кабул итә? Гөлсирим миннән һәр вакыт сорый инде. Мин әйткәч, минемчә эшли. Мин белгәнемчә инде. Мин шуңа ышанам, минемчә эшли дип. Мине сорагач, мин инде аңа әйтәм дә шулай эшли. Әгәр сорамаса да, миңарга үзеше эшләсә дә, миңарга каршы килмәс идем, но мине сорый. Менә шундый тәрбия. Димәк, Азатны тыңлап кына, Азат белән киңәшләшеп кенә инде Гөлсирин шулай бигрәк уңган үзебезнең өчен мөселманнарга хас хатын-кыз ролен башкара гаиләдә шулай бит. Аллага шөкер. Гаилә тормышы ничек соң әле, Азат? Гөлсирин югында серләрне ачып китегә әле. Авырлыклар юкмы? Юк, Аллага шөкер. Хәзер бит инде без ничәнче 4нче ел китте. Шуңа күрә авырлыклар инде артта дип ышанабыз инде. Әйтәләр бит беренче 3 елда гына ул авыр дип. Аннан соң менә шунлыкта да уже инде урысча әйткәндә притерлись. Нинди авырлыклар белән сез очраштыгыз менә? Бәлки яшь гаиләләргә ниндер без киңәшләрдә биреп китербез. Менә сезнең тәҗрибәдә әлбәттә һәрбер гаиләнең үз тәҗрибәсе бит. Сездә нәрсәсе авыр булды, иң кыены? Авыр дип ул авыр түгел инде ул. Сынаумын. Әйе, сынау беренче көннәрдә бит барыбер яңа кеше белән яши башлыйсың, һәрбер кешенең үзенең тәртибе. Шушы тәртипләрне берләштерергә, ничектер икебезнең тәртипләрне алып бер тәртипкә салырга әзрәк теге вакыт кирәк булды инде. Менә шушы 3 ел эчендә без ул вакытта инде җайлаштырып, менә шул иң авыры булгандыр. Хөрмәтле тамашачылар, сәхнә артын сезгә шул хәтлек зур теләк белән һәм үзем дә кызыксыну белән күрсәтергә яратам мин. Әйдәгез әле без киләсе гримеркага күз салыйк әле. Кемнәр икән анда? Вау, дуслар, монда безнең легендар Мунча ташы артистлары. Саумысыз, хәерле сәгатьтә. Нихәлләр үзегездә? Әлхәмдүлилләх, сезнекеләр ничек? Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Алар башлыймы? Без барыбыз да башлыйбыз хәзер. Ничек кайфләр? Килдегендә традиционный теге бер-беребезне кирәклегебезне белеп, туган тел белән Мунча ташы һәр вакыт дус булды. Сагындырылган шул хәтле. Башкортстан тамашачысы безне былай да бик яратып карый. Сагындык сезне. Бик шатбыз үзебезнең туган тел телеканалының сезон ачылышына багышланган концертыбызда күрүебезгә. Уңышларыгыз белән уртаклашып китсәгез иде.
Оңышларыбыз деп, біздің оңышлар енді жылдағыша, әр жылны біз Уфа тамашашыларына зор программа біле келебіз, чүнки бик сағынып келебіз. Менә елда концерт қойғаннан соң көңіл өсіп кете. Уфа тамашашысы ол айрыша біздің. Жаңа көре, көңіл тартқан жерге нишек келмесең. Менә быел да шундый көңіл көтәренкелік белән біз егеттер, қызлар яңа программа белән сездә булабыз. Миңа бит хатын әйтә, җәмәгатем әйтә, мин тормыш әйтә. Син ярты ел өйдә булмыйсың бит. Ярты ел минем белән яшәсәң, ярты ел син ана Хамилләр Искәндәр белән театрда яшәсәң. Шуның өчен нишәтәс артистым шулай. Бу безнеңчә. Ярәфән abi хәлләрегез ничек бер кигенәме? Хәлләр әйбәт, Аллаһка Алга шөкер. табамы? Әйе. Әле үзең Тальянда зирәк уйнаштырга алыйсыңмы? Булгалый. Кичләрем. Халык көйләрен шунда эшкәртеп. Көйләрен. Яра. Халык ишетмәгәннәрне үземчә эшкәртеп чыгарам бит. Сүзләрен табып. Минем әти белән ишене күрсә инде, шуның белән ди бер басуда ди теге җиләк җыйганнан соң ди әзрәк самавыр чәй ичеп ди, фәна белән ди уйнаганын ди җырлаган ди тоңа утырасы ди. Митәм. Рәхәтләнеп барып чыгарбыз, җәй көн Алла бирсә. Алла бирсә. Хөрмәтле тамашачылар, биредә инде безнең яшьләр сараеның залы беренче кыңгыраулар яңгырады һәм инде тамашачыларыбыз керә башлады. Әйтергә кирәк, безнең бу тамашага билетлар бик күптәннән инде һәрвакыттагыча сатылып бетте. Чөнки без Туган тел телеканалы һәрвакыт тамашачылар өчен иң зауыклы артистлардан торган, иң аларның шәп җырларын сайлап кына шундый матур тамашалар оештырабыз. Шуңа күрә монда бүген дә инде һәрвакыттагыча алма төшәр урында булмаячак һәм меңләгән тамашачы бүген шундый күтәренке кәйф белән кайтып китәчәк дигән ышанычта калам мин. Тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хайруллина. Ни өчен сез башкирская домохозяйка сүзне шуннан башлыйга, безнең Туган тел телеканалының тамашачылары бит әле. Сезне безнең телеэкраннар аша беренче тапкыр күрә. Әйе. Ну, чөнки мин бит инде башкорт. Өйдә утырам эшләмәйм бит инде. Һаман эшкә кермәдегезме ни әле? Бер кайда алмыйлармы ни сезне? Бер кайда алмайдар, куркалар эшкә дә жалырга. Шуның өчен мин башкирская домохозяйка. Вот. Ничә ел хәзер сез башкирская домохозяйка инде? 3 ел мин башкирская домохозяйка. Эшсез ятасыз инде. Эшсез ятам. Мин яратам эшләмәскә. Артистлар тормышын бит инде сез шулай ук минем кебек кызыксынып, ай актарасыз. Аллага шөкер. Бүген сез сәхнә артында нәрсә эшләргә килдегез? Мин артистларны төшерәм тоже. Һәм тагын Минем конкурентым бу. Минем конкурентларым юк. Сер итеп кенәнең конкурентлары юк. Дөрес. Бүген тагын нәрсәләр белән шаккатырга уйлыйсыз безнең тамашачыларны? Үземнең наряд менән шаккатырга уйлыйм. Тагын чыгышыгыз да көтеләме? Әйе, көтелә. Нинди җыр бүген бүләк итәсез? Кап ерын бүләк итәм. Сез махсус безнең шушы концертлар ачылышына әзерләдегезме аны? Әйе, специально ради этого концерта мы записали Рустама Гизатуллина ошо yerде кап. Siz yaratkan, biz yaratkan Tugan Tili teлеканалы 15-нче иҗат мизгеленә аяк басты. Димәк, юбилей елы бәйрәм белән. Вадим Захаров сезнең каршыгызда әле үзенең 2 көн гөрләп Казанда узган концертларыннан соң ял итеп өлгердеме, юкмы? Әмма ләкин безгә килеп җиткән кайфлар ничек, Вадим? Аллаһка шөкер, без бик теләп киләбез Уфага. Башкортстан тамашачылар каршында чыгыш ясауга. Менә дигән тамашачы инде. Икенче төрлесез. Мактыйлар инде безнең Уфа тамашачысын, Башкортстанныкылар башкача дип күз тигереп куймагыз. Ярыймы? Субханалла, машалла дип кенә куйыгыз. Әлегә без сезне узатабыз. Әзерләнергә, әле тагын әңгәмәләр алда көтә. Безнең белән калыгыз, дусларым, аерылмагыз. Ниһаять, Туган тел телеканалының сезон ачылышына багышланган концерт башланып китте, дуслар. Дәртле матур җырларыбыз белән биисе килеп тора инде, дуслар. Һәм тамашачылар да үзегез күреп китегез. Кемдер кул болгай, кемдер инде алкышлый, күтәренке матур кәеф белән үзләренең җырчыларын сагынып килгән бүген тамашачы. Шуңа күрә башы шундый матур башланып китте. Дәвамы да, азагы да хәерле һәм уңышлы булсын Туган тел телеканалының барлык тамашаларының. Хөрмәтле дуслар, шундый зур
матур шатлыклы хисләр кичерәм күңелемдә, горурлык хисләре кичерәм, чөнки мин фән абый янәшәсендә утырам. Шулай дигәнем, фән бабай дип әйтәләр миңа ди. Ничек дип дәшергәсең сезгә? Ничек уңайлы? Фән абый, беренчедән хәерле кишләр сезгә. Хәерле кишләр, исәнмесез, саумысыз. Ничек тә ярый хәзер. Хәзер баласы булган быел үсенгән бит инде уже, бабай инде. Аныклар күп, Ничә аныгыз бар бүгенге көндә? Шуннардан сүзне башлыйк әле. 4, Аллага шөкер. 2 внучка була инде, 2 внук. Урысчага күчтем инде, татарча сөйләшеп утырган җирдән. Шулай, Аллага шөкер, кешечә бөтенесе. Җырлар әле иҗат ителә, сәхнәгә әле чакыралар, концертларга чыгышларыгыз белән куандырасыз. Шөкер, ул теге хәзер әкренләп чакырмый да башларлар инде. Пока әле 75-кә хәтле чакырсалар дип йөрим инде. 50 елдан артык җырлыйм бит инде, туярлык та бар инде. Югыйсә, Туймадык бит әле теләп чакырабыз. Үзегез менә арып, туеп киткән чакларыгыз булдымы шушы иҗат сәнгать тормышыннан? 88-әр концерт бирәдер филармониядә эшләгәндә, менә шул вакытта туйдырадыр. Уфаны бер 10 еллап Уфаны җәйкене күрә алмадым мин. План дип ибәрәләр, чыгып китәбез. 2 кварталны бергә эшләп кайтабыз инде. 51 концерт, аннан теге калган ягы отпуска, теге 51-не урталай белгәч, менә шулай 88-гә килеп җитәдер инде. Шулай йөрелде инде, төрлечә җырладык, авылларда бик күп булдык, Башкортстанда инде аны бер 20-30 тапкыр ураганбыздыр инде. Авыллары, шәһәрләре, райцентрлар күбесе инде әлдә шул шалтыраталар, хәлләрен белеп торалар инде. Шундай кызу итеп пишәннәрен чабып килеп чыкты безнең Лев сәхнә артына. Ул пишән җиткән чак, кызлар сөю көткән чак дип әйме. Шәхсән үзем бик тә Радик Динәхмәтов башкаруында бу җырны ярата идем. Лев, бу җырны син ничек сайларга булдың? Ну, во-первых, это песня легендарная Нурдаутов, Асхар-Кашфулин, авторы, потрясающие наши легенды. И исполнитель какой? Сейчас он проходит военную операцию у нас, службу. Наши легенды исполняли, как бы не сберечь эти песни. Мы стараемся сохранять наше культурное наследие. Поэтому жырлыйбыз инде немешләргә. Үзеңнең репертуарыңда бүген иң яратып башкарган җырың нинди, Лев? Кызганма йөрәк җылыңны, бер матур сүз әйт әле. Сиңа да җитәр ул бәхет, миңа да җитәр әле. Җитер барыбызга да. Сиңа да бәхет җитсен, миңа да, һәм барлык тамашачыларга да бәхетле булык Лев әйме. Киләсе күрешкәнчегә тиклем. Бәхетле булыгыз. Субханалла, машалла, өчәүләп килеп җиткәнсез Уфа тиклем Уфага. Инде бала белән йөрүнең авырлыклары бардыр Гөлсирин әйме. Элегрәк, җиңелрәге, хәзер менә үсә башлагач, баланы тыеп булмай, аның да характерлары бар икән. Авыррак бераз. Но иң мөһиме бала безнең белән борчылырга кирәк түгел. Кем, кайда, ничек карый, җылыймы, юкмы, ашаганмы? Без үзебез карыйбыз, Аллага шөкер. Күңел күпкә тынычрак үзең белән булган, шулай бит. Ансы шулай. Әле сизелә башладымы соң кайсыгызга ныграк ошаган, холкы буенча, гадәтләре буенча? Ансы инде бездән сорага түгел, холкы буенча күбрәк миңадыр инде. Да? Кире, Гөлсирин, сер итеп кенә әйтимме, Азат әйтә, мин ди кылсам озак суынам ди. Шулаймы? Ансы бар, ансы бар. Икегез дә кызу икәнсез, Азат сөйләп китте. Без икебез дә әтәш елда туган. Шулда бәйлем икән инде, бик кызу кешеләр инде без. Алайса сылу бик тиз суына. Ул яктан әнисенә ашаган демәк. Телефон сорый да безгә бирмис, ул җылый. Телефон тоттыргач ул уже елмая, шуңа күрә тиз суына. Иҗат дөньясына килгәндә нинди яңалыкларыгыз бар? Менә яңа сезон башланып китте бит инде безнең Туган тел телеканалында да. Күп кенә артистларның даими. Сезнең бу ел нинди проектлар, нинди планнар?
Biz endi hozir bilasizmi, bizning bola tug'andan so'ng avurroq edi bizga boshlab jibergan konsert xizmati endi konsertlarga biz yerga turishdik, lekin tega ilkiga ko'p ittirib tugil. Bu yil mana bola endi o'sib jita, elde jingiz tugil ekan ol. Biz o'ylagan edik endi 1-2 yosh to'lg'ach biz endi erkinlab yuribmiz deb, bugungi kunda haliga mana ko'p kunlarga oldin planlashtirib bo'lmayliga. Shunga hazırlanabız biz konsertga, lekin qo'ysan qayda bo'lasin haliga o'zimiz bilmaymiz. Biz jırlar hazırlayız hazır. Ko'proq Yangi sezonlarga, alдағы konsertlarimizga yangi jırlar hazırlayız. Xalqni suyundirasimiz kerak, o'zimizning jırlarimiz bilan, mo'ngimiz bilan jırlısı kerak. Televideniye, radiolarga chiqarib. Anlayım. Suyundirasınız ki tomoshachilarni deb aytib ketdingiz. Bugun Ufa suyundimi sizni ko'rib? To'ydingizmi shu hislarni? Bilasizmi, mening endi ko'pdandan Ufada chiqish jasag'am yo'q ya, Ufa sahnalarida 2 yil bardir endayman. Bar. Mында chiqqancha, sahnaga chiqqancha nindi qoltirovlarimni bilsangiz, bek burshildim. Ufa tomoshaschisi ul ayirusha o'zga butun жылы qarshi olalar. Har vaqtdagıcha bilmayincha shulay жылы qarshi olalar. Bütün kishini alay qarshi olmalar deb ishonamiz endi biz. Bütün artista şuşu bir sözünü söyleyip Ufa tamaşaçısı жылы, ol başqaça deb indeymi. Meni tağın qavatlab aytım, ko'zlar tiyməsin. Umuman bütün artistqa da özünün sezonun bizning Ufadan boshlab jibara kerak. Tege жылы alqışlarga tululanırga da ham endi bizlarining proyektlarin, tomoshaların boshqa regionlarda, shaharlarda bo'la gitirga. Gülselin Abdulina, Azat Abidov bo'ldi. Bek yaratib, siqlanib. Salamlar yo'llaymiz sizga. Haligi vaqtda bizning sahnalarimizda Rozila Safina o'zini shunday motor ishtalikli jirin bo'lagida, shu tomoshachilar hayron qolib endi sog'inib tinglab o'tiralar aytira kerak. Abdulfat Safina Xalajovda Rozila Safina bizning sahnalarimizda. Nişik keyifler, nişik sizni Ufa qabul etdi. Bilumcha siz bitali Ufada shunday o'zingizning shaxsan chiqishlaringiz bilan bor edik ikkinchigina topib qaraysiz bizning proyektlarda. Sizning proyektlarda men ikkinchi topib qatnasham. Nishikdir meni bek tilab kelam, durusini aytishga kerak. Qay bir yerga bitali borasida kelmay, aminamda bek tilab kelam. Rizila xonim, sizning har vaqt o'zinchalikli obrazlar, o'zinchalikli kulmaklar, siz ularni nishik etib saylaysiz? Jirga to'g'ri ketiribmi? Kayfingizga to'g'ri ketiribmi? Menim ko'proq kayfga to'g'ri kelib so'ylanatirgandir deb o'ylayman. Ne uchun deganda men bugunga degan ikkinchi kiyim hazırlagan edim bu jirga. Ondan so'ng o'yladim dag'in aytam, menim bit yoshlik o'tgan yoshlikda qolgan muhabbat shul turida ul vaqtda nishik sen brючный kostyumdan chiqib basasың sahnaga. Менә шушы кием белән, образ белән килергә булдым. Аңа тагын ниндидер фишкалар кертеп җибәрсәң инде матуррак була инде, сез беләсез. Беләсләр килә, Габделфат абый. Аның кайфлары ничек икән? Нинди эшләр белән мәшгуль икән? Никтер концертлары белән бик сирәк куандыра хәзер тамашачыларны. Габделфат абыйгыз исән сау, Аллага шөкер. Нәрсә дип әйтим инде? Көннәре ничек уздыра ул? Нәрсә белән шөгыльләнә? Ничек утыра? Уздыра көн бит ул, ничек узганын хәзерге вакытта сизмисең дә, әлбәттә эш белән. Әлбәттә эш белән яшәргә, эшләргә насыйп итсен. Менә ул бүгенге көндә үзенең укыту мәктәбен дип әйтим, ничек инде әле пока исем куймаган. Шуның артыннан йөри. Менә бүгенге көндә офис алында хәзер дизайнерлар белән эшләй. Ул бит строитель, шуңа күрә узган вакыттагы строитель, инде киси бетергән кеше бит инде. Шуңа күрә аңа проектлар, дизайн бик кызык. Менә пока шулай. Әле иҗатны бераз гына арткарак шигендереп торды, шулай бит. Арткарак шигендерде дип, алай дип әйтеп булмый. Әгәр дә бер бик матур җыр килеп чыга икән хәзер име, ул бит кеше, иҗат кешесе шул вакытта сразу күтәрелеп тә китә. Qarşınızda hörmətli tamaşaçılar, Soşida İgibayeva özünün indi muzikantı bilan xayrlı kişlər sizga. Xayrlı kiş. Hammaga nişik sizin hallarınız, keyifləriniz? Ufa tamaşaçısı nişik qarşı aldı, ham qabul etdi sizni? Ufa tamaşaçısı bek yılı qabul etdi bizni. Alloga şükür. Qanaqatmisiz o'zingizning chiqishingiz bilan?
Ну, канагат әлбәттә әдрәк булды инде шунда. Гомумән, сез үзегезне тәнкыйтьләргә яратасызмы? Яратасызмы дип әйтү дөрес булмас инде. Менә үзегезнең чыгышыгыздан соң ниндидер анализлар ясап, башкача булай итәргә түгел, тегеләй итәргә дип менә эш алып барасызмы шушы хаталар үстендә? Әлбәттә хаталар өстендә эш алып бару кирәк. Менә күлдәгем таеп китте. Сак йыгалмадым. Була шундайлар. Шулай инде менә шулай дусларым, артистларның аларның күлмәкләре туры килергә тиеш җырның бераз гына эчтәлегенә, мәгънәсенә, образына. Әле алай гына да түгел, аның әле сәхнәдә ничегрәк икәнлеген дә тоерга кирәк. Аның өчен концертта катнашып карарга кирәк. Бик авыр һәм җаваплы эш. Саҗидә ханым дип әйтәм мин сезгә киләчәктә уңышлар телибез, барса да сез теләгәнчә булсын, уңышлы булсын, хәерле булсын. Яңа концерт сезоны менән котлайым. Барлык артистларны һәм әлбәттә тамашачыларны уларга һаулык теләйм. Һәм инде безнең концертларга килергә, тагын матур сыгыштар карап хокланырга, артистлардан дәрт дарман алып, дөрләп матур итеп яшәргә насип булсын. Hörmətli tamaşaçılar, səhnəmizdə legendar fən Vəli Əhmədov. Anın bugün bizim konsertdə qatnaşı ol tamaşaçılara ayrıca bir təmili bölək buldu dostlarım. Tın qalıb barsı da tınlaylar çünki fən abını yaratmagan tamaşaçı yoxdur. Mana şu xalq məhəbbəti məni haman yaşatda ümit var indi. Әлі бірер мотор жыр. Жаңа жырларымын деген есеп бар нетебінде жырларын беріп тұралар. Яздырға ғана теге Шаран деген районда яшайм бит, анда біреуірде жоқ. Студияда жоқ, неде жоқ дегендей. Мана шуны Уфаға келсең, тауыш отырған бұла жырлап болмай, мана шунысы азырақ нерек теге шитенерек айқым ошалай. Бұлай Аллаға шүкір. Ауылшы яшайбыз, малтуар тұтып, құшқыт. Онсын енді хатынама рахмет. Мен енді шул табушы, алар бағушы, ішкәртуші. Мана шулай яшайып атабыз. Яш әти инде үзенә сокланып бәбилек эшләргә карап тора. Хәзер тәҗрибәле әти Зәйнетдин, беренчедән без сине ихлас күңелдән котлыйбыз. Сер дип кенә тапшыру. Туган тел телеканалы әти булуыгыз белән, шундый матур туллануыгыз белән бәхетле, сау сәламәт, иманлы, тауфиклы, илләргә кешеләргә мәрхәмәтле кеше булып үссен балагыз. Рәхмәт, очень приятно. Рәхмәт. Ничек соң төннәр хәзер йокысыз үтәме Зәйнетдин? Юк, Аллаға шөкер. Беренче айда теге бала йоклай күбрәк. Мин инде гастрольләргә барып өлгерәм. Аллаға шөкер. Эш дәвам итә. Бала үсә. 16 көн булды уже. Субханалла, котлыйбыз, котлыйбыз. Рәхмәт, рәхмәт. Эшләргә дә өлгерә, шулай ук тормыш иптәше Регинага да булышырга өлгерә Зәйнетдин, әйме? Барсына да өлгерә. Аллаға шөкер, Аллаға шөкер. Тырышсаң бит барыһын да өлгер була. Тормыш 180 градуска әйләнде бит инде, әйме? Ну, шулай инде, әлбәттә, теге иртәнсәк торагында уйлайың, так, мин бит инде просто гына сыгып китә алмайм, минем бит балам бар. Уйлар кирәк, уже нисегрәк кайда, уйлап эшләй башлайың уже күп нимәләрдә. Зәйнетдин, әле берәр көй уйнап күрсәттеңме кызыңа менә? Килеп басып берәр коралың белән. 9 ай буена катылымның исенә карап, корай уйнап, комод уйнап, йырлап тигәттем. Бик матур эксклюзив номер булды. Дуэт җырладылар Зөлфирә Аглам кызы белән, шулай ук Азат Галинур улы. Бу кемнең идеясы булды? Кемнең Сөйләп китегез әле бу идеяның? Бу идея булды минең бит юбилей кичәсе үтте 17 майда. Шул вакытны ул номер как эксклюзив кына түгел, номерым 1. Настолько аншлаг дигән формада булды ул. Һәм оперный театрның үзендә 17 майда булды. Халык инде тагы эшләгез бу концертны дип аптыраттылар. Мен әйтәм, бер тапкыр эшләргә мөмкин, икенче тапкырын Алла берсе тагы бергәләп эшләрбез инде. Эшләрбез. Алла берсе. Мин шул тиклем шатмын. Хәзер бит безнең дөньяда как бы чего не вышло дигән бер сүз бар. Куркалар. Һәр бер эксперимент
Ул требует үзеңдәге воля дигән сүзендә. Воля. Һәм дә сезнең кебек матур кызлар булганда. Хәзер менә сезнең күзегезгә карап әйтеп торам бит, күзегездә моң, авызыгызда стихотворение. Рәхмәт сезгә. Шулай булгач һәр сак бер-беребезне макташып кына яшәйек. Иҗат кешесенә бигрәк кирәк бит инде бер-береңне мактау. Бигрәк. Инициатива ул һәр вакытны хатын-кыздан килә. Ирләребез алар безне хуплайлар, поддерживать итәләр, һәр вакытта безне өстен итеп карап, үзләре biz кушкан эшне эшләйләр дигән сүз бит инде. Азат Галинур улы, сезгә шушындый тәкъдим яңгырагач, ничегрәк кабул иттегез? Дулкынландыгызмы, борчылдыгызмы, курыктыгызмы? Кылдандым. Ул бит почетная миссия, скажем, Зульфира Аглановна ул зур өлеш керткән безнең эстрадабызга, мәдәниятебезгә, сәнгатькә, ул легендарный кеше. Шуның өчен минем өчен ул аның белән дәрәҗә дуэт белән җырларга. Хөрмәтле дуслар, Туган тел телеканалында сер итеп кенә тапшыру дәвам итә. Һәм шулай ук безнең бүгенге концертыбызның көтеп алган кунагы Әлфинә Әгъзамова. Хәерле кичләр сезгә, Әлфинә апа. Кичләр барыгызга да. Ай, сагынганнар бит сезне, әйме? Үзегез дә сиздегез, тойдыгызмы? Шулай. Тамашачылар бүгін минем яшь чакны карадылар. Ул вакытта камералар да юк иде. 98 елдагы мине күзәттеләр бүген. Җырларны сайлаганда, Әлфинә апа, нәрсәгә ныграк игътибар итәсез? Җырларны сайлаганда көйгә игътибар итәм. Көй матур булса, җыр матур була. Бу безнең алып барышы, хәлләрегез ничек? Аллага шөкер, атма көзе кебек диләр бездә. Беренче бүлек ошыймы сезгә? Миңа ошый, ә сезгә? Әйе, миңа сез алып барыгыз бик ошый. Карамыйсың? Мин карыйм, мин тыңлыйм, сәхнә артында сәхнәдә салдыра, сине тыңлыйм. Алып барышы әйбәт миңа, алып барышы шый. Алып барышы шада. Яра уңышлар телибез сиңа. Как будто мин җырчы, минем артымда биючеләр бийләр ди. Бүген чыкты бу җыр, дуслар, кайткач иркенләп тыңлый аласыз. Зур рәхмәт, хөрмәтле уфалылар. Меңнән артык тамашачы нинди матур җылы дәвамлы алкышларын бүләк итә. Һәрбер чыгыштан соң әйе, шундый тәмле, шундый татлы һәм сизелеп тора. Тамашачылар концертларны бик сагынганнар. Кайтасы юлларыма, ятларына булсаң да, кайтырсың кулларыма. Туган тел телеканалының 15-нче юбилей сезонына багышланган концертның беренче бүлеге генә тамам дусларым. Әйе, сер итеп кенә тапшыруның да бары тик беренче бүлеге генә әлегә тамам. Шуңа күрә мин сезне түгел бер атнадан икенче бүлегемдә шундый зур түземсезлек белән көтеп торам. Шуңа күрә дусларым, сау сәламәт булыгыз. Роза Хәйруллина, сезгә һәрвакыт иң изге теләкләрдә сау булыгыз. Үзегезне саклагыз.